Дөньяда түгел һәм тулы җавап биреп булмый торган бер сорау бар. Ул нәрсә ул бәхет? Бу сорауга кешеләр кешелек гомер бакый җавап биреп караган, ләкин һич кайчан да тулы һәм төгәл җавап бирә алмаган. Нигә ул шулай? Чөнки бәхет үзе үтә шартлы һәм чагыштырма төшенчә. Бәхет ул бүген бар, иртәгә юк. Берәүгә бер нәрсә бәхет, икенчегә икенчесе бәхет. Бәхет белән бәхет аермасы кеше белән кеше арасы. Кайберенә аз бәхет тә җитә, кайберенә күп бәхет тә аз. Бәхет очар кош кебек, бер оча, бер куна. Әмма күп вакыт озакка кунакламый. Бәхет ул һава кебек. Абайлаган тоя, абайламаган үзенчә яши бирә. Бәхет ул офык кебек. Барып җитәм дисәң, яңа офыкка кача. Бәхет ул тау кебек. Берсен аркылсаң, биегрәге алдыңа баса. Бәхет ул бәхетсезлек килгәндә генә ачык күренә һәм нык бәяләнә. Бәхетле үз бәхетен әллә ни шәйләмәү белән дә бәхетле. Бәхетсез үз бәхетсезлеген уйлану белән бәхетле. Бәхетне һәркем үзенчә аңлый һәм үзенчә бәяли. Берәүгә бәхет бар ни, юк ни. Икенчегә барыннан да югы яхшы. Кадерен белгәнгә шул бәхет, кадерен белмәгәнгә шул бәхетсезлек. Сызылып-сызылып таң ата, кош сайрап йокыдан уята. Яшелдән киенгән табигать җәй килде җиһанга ниһаят. Бар дөнья бәхеткә күмелгән, һәр агач тулымы үрелгән, елмаю чагыла йөзләрдә, шатлыклы очкыннар күзләрдә. Иркәли табигать баласын, тигезләп бүләдә бар назын, һәр кемгә җитәрлек тарата, һәр җанны бер тигез ярата. Берәүләр ихластан рәхмәтле, андыйлар саф, чиста йөрәкле. Мәкерле бәндәләр көнләшә, кемгәдер күбрәк өләшә. Шушы уй кимерә җаннарын, көнчелек кайната каннарын, ә бәхет һәр кемгә бирелә, тик күрә һәм саклый белгенә. Кайдан микән бәхет бие, күпме эзләнеп йөрдем, бабага ярдәм итәр дип, бар урманнарга кердем. Бабага ярдәм итәр дип, бар урманнарга кердем. Серле томан чорнап калган, бар урман кемнең күргәне юк, чәчәген атлаганын. Серле томан чорнап алган, бар урман алланнарын. Тик бер кемнең күргәне юк, чәчәген атлаганын. Тормыш юлы кар урмандай, адашырсың бер үзең, бабагалар чәчәк атмый, юл күрсәтер сөюең. Бабагалар чәчәк атмый, юл күрсәтер сөюең.
bir tüyünde Babağalar şeşek atmay Üssellerde üyünde Babağalar şeşek atmay Üssellerde üyünde Sirli tuman şurama bağıran Qarorman alanlarım Tik bir kiminin Kurgani yok Şeşegin apağanın Sirli tuman şurama bağıran Qarorman alanlarım Tik bir kiminin Kurgani yok Şeşegin apağanın Tik bir kiminin Kurgani yok Şeşegin apağanın Şeşegin apağanın Min yıldız. Qol sussan көкләрдән атылам. Қараңғы төннәрең, көннәрең яктыртам. Өметең өзелсә яңадан кабызам, яшәүгә дәрт сүнсә, ушагың тергезәм. Мин бит моң, күңелең түреннән тамганы. Юлларда һәр вакыт узатып барганы. Мин сине бәхетле булырга өйрәтәм. Хыяллар иленә сукмакны күрсәтәм. Теләсәң, бер кулың. Мин инде ул хыял, күптәннән көткәнең. Акыл ияләре, философлар бәхетне үзләренчә айырып, үзләренчә чамалап караган. Мәсәлән, Аристотель кешенең бәхетен 3 төрле саулык именлеккә төркемләгән. Тән саулыгына, рух саулыгына, тирә-юнь именлегенә. Димәк, тән саулыгы үзе бер бәхет. Рух саулыгы икенче бәхет. Тирә-юнь именлеге бәхет шарты. Немец философы Шопенгауэр бәхетне кешенең кемлегеннән, акыл сыйфатыннан чыгып үлчәгән һәм төркемләгән. Кешенең шәхесеннән, нәрсәләргә ия булуыннан һәм кемлегеннән. Ягъни, әгәр ул шәхес икән, сау, матур, акыллы, әхлаклы булырга тиеш. Шунда бәхет. Ия икән, кирәк мал-мөлкәте, байлыгы булырга тиеш. Шунда бер бәхет. Кемдер кеше икән, яхшы исем аты, абруйлы булырга тиеш. Шунда тагын бер бәхет. Бәхеткә бәхет кешене бәхетле итешә. Кешесен инде бәхете шундай. Бәхет бер айлык, саулык гомерлек. Саулыгың бәхетең, байлыгың бәхетсезлегең шулай да була дөньяда. Кыз бәхете матурлыкта, хатын бәхете уңганлыкта. Егет бәхете йөрәктә, ир бәхете беләктә. Малга байдан акылга бай бәхетлерәк. Байлык бетә, акыл бөтенләнә. Халык бәхетне философларга караганда тирәнрәк һәм тапкыррак аңлаган. Дөньяда халыктан да акыллы философ юк. Бәхет алдыңда күренгән офык кебек. Каршысына ашыгасың, ул тагы да арырак күчә. Тик үзеңнең бер уфуктан икенче уфукка күчкәнеңне генә абайламыйсың. Уфукның киңәюе үзе бәхетле аса. Бәхет саф һава кебек ул. Бәхетле яшәгәнеңне бәхетсезлек килгәндә генә тоясың. Әз бәхеткә дә канәгать кеше үзенчә бәхетле. Күбесенә амсынган кайчак бәләкәйнән дә кара калган. Мәхәббәтне
ялбарып түгел, яратышып табалар. Бәхетне теләп түгел, яшәп табалар. Бәхетне Ходай биргән бүләк диләр. Мәгәр аны көтеп ятканча, барып тапканың ышанычлырак. Бәхет үз кулыңда диләр. Кот белән кунган бәхет котлы, иясе чын бәхетле. Бәхет өмет иткәннең бәхеткә тиенер өмете зур. Иҗатчы өчен бәхет нәрсә ул? Бәхет ул илһамлы иҗат сәгатьләренең яңалыкны ачыш мәлләре. Бәхет һәм яшәү мәгънәсе уртак төшенчәләр. Аларның берсе тумыйча, икенчесе булмый. Кешенең яшәү сире коры яшәүдә түгел, ничек яшәүдә. Зур бәхеткә кеше 3 юл белән ирешә: хезмәте, иҗтиһаты һәм мәхәббәте белән. Кешенең бәхете дә, бәхетсезлеге дә үзеннән. Бәхетне күктән көтеп, аннан буш кала күрмә. Бәхетсезлегеңне кемгәдер сылтап, аннан котыла алмый тик ятма, гынахсыз кеше. Кайбер адамның бәхете үз бәхетсезлегенең аңламавында. Аңламаганга диңгез дә тубыктан. Ничә тапкыр иске юлны алыштырып яңасына юлга чыктым ялан аяк, белмим кая барасында. Белмәгән юл өмет бирде, бәхет булыр ахырда дип әйтте кебек кемдер күктән юл азагы якында дип. Ялан аяк атлаулары җиңел түгел ташлы юлдан, тукта юлың хак түгел дип кычкыралар уңнан сулдан. Ялан аяк атлаулары җиңел түгел ташлы юлдан, тукта юлың хак түгел дип кычкыралар уңнан сулдан. Адашсам да, ялгышсам да, төнге юлда абынсам да, үземнең юл миңа хактыр, зәңгәр күктә табынсам да. Бәхет эзләп юл тузанын, ялан аяк атлап барам. Барал инде кирегә дип кычкыралар миңа һаман. Ялан аяк атлаулары җиңел түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алда. Туктаганнар бик күп булган. Ялан аяк атлаулары җиңел түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган. Сайлаган юл итмәсә дә, бәхет яшәгән почмакка тәшем кысып алга атлыйм, һич баралмыйм киткән якка. Мәңгелек күк ялгышмыйдыр, бәлки минем юл иң хактыр. Аяклардан кан тамса да, бәлки бүген түзәр чактыр. Ялан аяк атлаулары җиңел түгел ташлы юлдан, тукта юлың хак түгел дип кычкыралар уңнан сулдан. Ялан аяк атлаулары җиңел түгел ташлы юлдан,
юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган, ялан аяк атлаулары, жеңіл түгел ташлы юлдан, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган, юк туктамыйм барам алга. Туктаганнар бик күп булган, туктаганнар бик күп булган, туктаганнар бик күп булган. Бәхет хакында күп уйлаган һәм гел бәхет эзләгән кеше үзе бәхетсездер ул. Бәхет очар кош, кунса бар, очса юк. Бәхет урыны тәхет, бәхетсезлеге ләхет. Бәхет өчен кешегә әллә ни күп тә кирәкми. Аның өчен дөньяда бары тик тынычлык, тормышта иминлек, үзеңә саулык, балаларыңның, туганнарыңның исән иминлеге кирәк. Шулар белән бәхетле кеше үзенең бәхетле икәнлеген тоймый да, уйламый да ул. Хатын-кыз белән курчакның аермасы шунда гына. Курчак тузса да картаймый. Ир белән хатынның бер аермасы шунда. Ирнең мөмкинлеге булдыра алганынча, хатынның булмаганны да булдырасы килүендә. Акыллар бәхет артыннан чаба, бәхет жүләр артыннан чаба. Тәкъдир шулай хөкем иткәч, моңа дәва кем таба? Алла тешсезгә ит бирә. Ары бардым булмады, бире бардым булмады. Арыш итмәге белән тозлы судан башканы Алла миңа бирмәде. Ягъни элекке бәхет эзләп тә таба алмаучылар сүзе. Аюдан качып агачка менгән шөпшә оясына эләккән. Безнең бәхет кирләгән, актык әтәч җирләгән. Бер булмаган, гел булмаган. Бер булмаса булмый диләр. Бер кирегә китсә, эш уңмый. Бер эштә күпме тырышсаң да, язганнан артыгын ала алмассың. Бәләкәй бәхетне ташласаң, зурысын көтмә. Бәндәнең бәхете бер алга киткәндә, кулына туфрак алса, алтын була. Кая барсаң да бәхетең булсын. Бәхет агач башыннан йөрми, адәм башыннан йөри. Бәхет алтын байлыгында түгел, акыл байлыгында. Бәхет барда тәүфик бар, тәүфик барда бәхет бар. Бәхет башы тәүфик. Бәхет безне тапмый, без бәхетне табабыз. Бәхет, бәхте бар, һәрбер эшнең вакыты бар. Әгәр вакытында эшләмәсә, ул кешенең хәле зар. Бәхет дәрьясында бер үзең йөзгәнче, сагыш утында икәүләп яну яхшырак. Бәхетем дә табылды, тик бөкрем генә чыкты дигән бер карт. Бәхетең бер алга китсә, тауга таба да тәгәри. Бәхетең булса, башың таз да булмас иде. Мәзәкчесе, бер тазга кайгырма, таз кеше бәхетле була ул дигәннәр дә ул шулай дип җавап биргән имеш. Бәхете юкның итәгенә бодай салсаң түгелер. Бәхет җирдән чыкмас, тирдән чыгар. Бәхет ишектән керсә, юклык морҗадан чыгар. Бәхет килгәндә җеп белән тартсаң да килә, киткәндә аркан белән бәйләсәң дә тормый. Бәхет килде дигәнче китеп өлгерә. Бәхет киң күңелле кешене ярата ди. Бәхет кышы кунганда беленми, очканда беленә. Бәхет кышы үзен көтмәгән кешенең башына куна. Бәхетле булыр өчен 3 нәрсә кирәк:
тән саулығы, фикір саулығы, көңіл сафлығы. Бәхетліге бар да бәхетлі көрінер. Бәхетленің сарығы да юрға тұта, бәхетсізнің әті де қоян тұта алмай. Бәхетлені сөйлейлер, бәхетсізні жәллейлер. Бәхетні оқшаға сатып алып болмай. Бәхет нәрсе ол деп сұрай едік. Бәхет дәриясында қиынғанда табыла тұрды жауап. Бірәм-бірәм ғүмір яфрақлары қиылғанда. Жилләр ise ұша яфрақларым қиылғаны бірі әзір жауап. Үзілгені бірі бире сабақ, жойылғаны бірі қайтмай қабат. Шәрәлене бара бұтақлары, күннен күнге ғүмір ағашымның ерағая бара ауазлары, яшьлектәге қыңғыраулы шыңның. Нәрсә ул дип бәхет сорый идек, әни қойнына сыйынғанда, үмітләрне түйнәп түйіншеккә, киләчәккә юлға шыйынғанда. Яфраклар лепердәшеп кенә көлеп торганнардыр инде бездән, вакыты җиткәч, сорамасагыз да белдерербез әле диеп тиздән. Кыйыла да яфрак, кыйыла икән, узмас кебек бәхет тыйыла икән. Бәхет нәрсә ул дип сораганнар, бәхет дәрьясында кыйына икән. Зарланма син дустым тормышыңа, күпмегене қиын булса да, қаршы тұрсаң иде язмышыңа, син һәр вакыт аңа бойсынма. Бәхет тау-тау булып күзе килми, күпмегене аны юрама. Мені бәхетсіз деген, неге екені білмей, яша өзі бәхет дүнияда. Бәхет тау-тау болып өзі келмей, күпмеген аны юрама. Мені бәхетсіз деген, неге екені білмей, яша өзі бәхет дүнияда. Менген шақта бейік тау башына, туқтап қаман ял етем. Тау менгендей кіші язмышы да, туқтағанда шулай ойланам. Бәхет тау-тау болып өзі келмей, күпмеген аны юрама. Мені бәхетсіз деген, неге екені білмей, яша өзі бәхет дүнияда. Бәхет тау-тау болып өзі келмей, күпмеген аны юрама. Мені бәхетсіз деген, неге екені білмей, яша өзі бәхет дүнияда. Мені бәхетлі ғүмір юлларында, сір бермәс кәтілім ятларға. Қаршы тұрсам хаман сынауларға, берішімеймін ауыр шақларда. Бәхет тау-тау болып өзі келмей, күпмеген аны юрама. Meni бәхетсіз деген, неге екені білмей, яша өзі бәхет дүнияда. Бәхет тау-тау болып өзі келмей, күпмеген аны юрама. Meni
бәхетсіз деген неге екені білмей яша өзі бәхет дүнияда Мені бәхетсіз деген неге екені білмей яша өзі бәхет дүнияда Meni бәхетсіз деген неге екені білмей яша өзі бәхет дүнияда Бәхет дигәнең һәркемнең үзендә, үз йөрәгендә. Тормыш белән канәгать икәнсең, шул үзе бәхет. Күңелең көр, барысы да хуш икән, шул үзе бәхет. Кинәнеп адәмчә яшәп ятасың икән, шул үзе бәхет. Бәхетсезлекне татымаган бәхетнең кадерен белеп бетермәс. Берәүнең бәхете яки бәхетсезлеге исәбенә бәхетле булып булмый. Бәхет ул бары тик байлыкта, коры рәхәтлектә, барына канәгатьлектә түгел, шулардан югаррак рух байлыгы, җан рәхәте, яшәү яме ул. Тормыштан ям, яшәүдән тәм таба белү, үзләре бәхетне олы капка. Бәхетленең куанышы телендә дә йөзендә, моңсуның сагышы күзендә я йөрәк төбендә. Үзенең шатлыгын тыныч кичергән авыр кайгысында сабыр үткәрер. Үзенең бәхетле я бәхетсез икәнен белмәгән кеше моңсыз. Шулай икән бәхетсезгә моңсыз булуы хәерле. Эштә уңганның бәхете дә уң булыр, холкы матурның кылганы да уң булыр. Әдәм үз бәхетен үзе ашый. Иренмәгәннең эше уңа, эше уңганга кат куна. Йолдызлы булсаң, юл табарсың. Кеше бәхете белән бәхетле булып булмый, үзен яулап алмыйча. Кеше бәхете кешегә булмас, үз бәхетеңне кимсенмә. Кайберәүләр бәхетне сизү тойгысын югалткач кына аны табалар. Канат алырга барып, койрыксыз кайттык. Ташка чәч бәхетеңнән күр. Тәүфыйк белән бәхет табыла ди. Бәхетне вижданыңнан сора. Бәхетсезгә дөньяда шул юану үз ишләре бар икәнен күреп куану. Бәхетсезгә кояш карамый. Бәхетсезгә мүкләк сыерда ташлана. Бәхетсезгә эремчек ашаса да кылчык эләгә. Бәхетсезлек дигәнең кычкырып килми. Бәхетсезләрне кимсетмә, йылганнарга син кул бир. Бәхетсезне бер кашык суда да батырып була. Бәхетсезнең бакчасына яңгыр түгел, чык та төшми. Бу заманда бәхетне тапмыйлар, ясыйлар. Вакытың китте, бәхетең китте. Үзенең бәхетле булуын күрми калган кеше бигрәк бәхетсез. Һәркемнең үз бәхете үзенә. Һәркем үз бәхет кышын үзе тота. Җаның тәнең биреп эшләр эшең булса, эштән сине сагынып көтәр кешең булса, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Сары сагыш йөзләреңне киптермәсә, бала чагаң сиңа хәсрәт китермәсә, иң зур бәхет менә шул ул дөньяларда. Баш очында балкып торган күгең булса,
Алда сені күтіп тұрған үрің болса, ең зор бәхет менә шул ул дөньяларда. Башта түбәң, өйдә жылы түрің болса, һәр чакта да, һәр кайда да үзең булсаң, ең зор бәхет менә шул ул дөньяларда. Bәхетсізмін deyip yıllama, zorlanmalı ey kişim. Bәхет түгілме kulımda, olsa yaratkan işin. Bәхет bitul, çağıştırma düşünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Bәхет түгілмені bulsa, üzülüp sigen yarım. Tutırıp yigirip yergen yaratkan balalarım. Bәхет bitul, çağıştırma düşünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Bәхет түгілмесін bulsa, işkirsiz dost işlerin. Etkey enkey tuğanlarday, kaderli kişilerin. Bәхет bitul, çağıştırma düşünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Bәхет bitul, çağıştırma düşünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Bәхетini de, kaygını da, anlay her kim özünce. Anlay her kim özünce. Anlay her kim özünce. Тормышның үзенең гамәленнән хәстәре, яменнән хәсрәте, шатлыгыннан кайгысы, рәхәтеннән михнәте, сөенешеннән зары күбрәк. Шулай да шул гам, хәстәр, хәсрәтләр, михнәтләр адәмне ныграк итә торганнардыр да.
Гым хәсрәтләр кешене уйчан да, моңсу да итешә. Йөрәктән койгы хәсрәт булып ташып чыккан авырлыклар, михнәтләр күңелләрне юып, сафландырып та үтә. Ах зар өннәре, күз яшьләре белән ичеңдәге кайгылардан күпмедер арынасың. Ямның бер яме, михнәтнең бер рәхәте диләр. Кайгы хәсрәт михнәт күрмичә адам шатлыкның чын кадерен, рәхәтнең чын мәгънәсен белеп бетерә алмый. Бәхетнең барлыгын да бәхетсезлекләр очраганда нык тоясың. Дөньяда һәркем бәхетле булырга тели. Һәркем бәхетне читтән эзли. Аны читтән түгел, үзеңнән эзләргә кирәктер. Бәхетне кеше яхшы аңлавы, хәтта аңламавы белән дә бәхетле. Америка президенты Линкольн кеше бәхетне ничек аңласа, шуңа ни дәрәҗәдә ирешсә, шуның белән бәхетле дигән. Дөрес фикер йөртү, холык фигылеңне әйбәткә юрау, үзе бер бәхет. Һәркемнең бәхет ачкычы үзендә. Шуның кайда ятканын табасы, рухи дөньяңны шуңа килеп җибәрәсе генә бар. Арынасы иде кысалардан, һәм ташланып яңгыр кычагына, их бер ярсып елап, шашып көлеп янсаң иде хисләр учагында. Иртән томаннарга төренеп, бер чаланасы иде таң чыгына. Давылларга каршы барсаң иде, качып калмый курку ышыгына. Яшь колындай башны артка чиеп, шат уйнаклап йөгерәсе иде. Аяк астындагы вак кешекләр иш пошырып ирсен иде. Һәм ялыннан тотып давылларның, әйтә алсаң әгәр, җиңдем диеп, мәңге онытылмас бу хис тойгы. Шул халәтең бәхет була инде. Uçar idim, kanatlarım bulasa. Uçar idim, min uçar idim. Uçar idim, ayga yıldızlarga, hem ağlardan jirne karar idim. Uçar idim, yıldızlarga karab, ayaz kökte kanat kagar idim. Akı bәхетләр теләп бар дөньяга, канатлардан нурлар кояр идем. Кыяның галәме киң икән, йолдызлар аяз идем, тулганы ай. Бәхетем хыялыга
Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Бәхет дәрьясында коенганда» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Гайса Хусейновның Таштагы язулар җыентыгыннан алынды. Лениза Вәлиева, Лена Шагыйрҗан, Фирая Зыятдинова шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Айдар Галимов башкаруындагы «Абага чәчәк атмый» исемле җыр, Илсия Бәдретдинова башкаруындагы «Юк, туктамыйм», Илнар Гәрәев башкаруындагы «Яшәү үзе бәхет дөньяда», Фән Вәлиәхмәтов башкаруындагы «Нәрсә ул бәхет» һәм Гөлнара Исмаева башкаруындагы «Очар идем» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисами.